Мондый ифтарларны оештыручыларның әйтүенә караганда, мәҗлесне шулай уздыру күпкә отышлырак та һәм җайлырак та икән. Беренчедән, үз өеңдә өстәл, урындык ташып мәшәкатьләнмисең, икенчедән, күп санлы туган тумача, тирә күрше белән дус ишләрне кая утыртым дип баш ватарга да кирәкми. Савыт-сабасы да йөзләгән кешегә җитәрлек. Бөтенесенең күңеле шат, як быел инде менә сизеп торабыз. Шуның хәтле бит инде халык сагынган, шуның хәтле инде менә халык та күп, без инде тәравих намазларында Нидән Казаннан кешеләрне яштык, анда 2 хафиз безгә укыта, анда да яшьләребез күп. Ульяновск өлкәсенең икенче зур шәһәре Димитровградта 15 меңнән артык татар гомер итә. Моннан 9 ел элек бирдә яшәүче, төрле сәбәпләр белән ураза тоталмаган берничә эшмәкәр егет киңәшәләрдә шәһәрдә гомер итүче әби-бабайларны, ярдәмгә мохтаҗларны, кыскасы 300-гә якын кешене шәһәр рестораннарының берсенә чакырып ифтар мәҗлесе оештыралар. Biz эш буенча, зарой буенча без ифтарларны талмыйбыз. Уразаны шуның өчен дә мы шулай картларны җәйләрне яшәп, шулар белән ураза үткәреп, алар белән бергә дугалар кылып, шул уңайрак безгә булып килә. Димитровград эшмәкәрләренең мондый матур башлангычын башлыча хәләл ризык белән эшләүче ресторан җитәкчесе Равил Сабитов та хуплый. Әллә ни зур керемле мәҗлес булмаса да, изге эшкә ярдәм итәргә кирәк ди Равил. 3 майда без семьям белән Ежескеше җыеп, үзебез утырдык, шундый зур мәҗлес. Ул күңелгә ел буена зур тынычлык, рәхәтлек биреп тора. Менә бу кадрларны без инде Ульян шәһәрендә төшердек. Өлкәнең Ак Калфак оешмасы төбәктә гомер итүче туташлар һәм ханымнар өчен һәр чак ниндидер кызыклы чаралар уздыру белән үз эшенә күпләрне җәлеп итә. Алар бүгенге чараны да гади авыз ачу мәҗлесе итеп кенә түгел, килүчеләргә ниндидер файдалы мәгълүмат биреп, динебез, милләтебез тарихына кагылышлы интерактив күргәзмәләр оештырып аңа тагын бер кызыклы төсмер истәгәннәр. Сер түгел, Совет хакимияте елларында динне кеше тормышыннан кысырыклап чыгарырга тырышканда да, авылларда әби-бабайлар Пса булса да ураза тотып яшәде. Инде куймак пешерәдер. Ул куймакның исе, аның куймакның яртысы бәрәңгедән булыр иде, яртысы уннан булыр иде аның. Аның тәме без аны конфет кебек суырып торадыр. Без шушы ураза тоталмасак та, кичкенә чагында, шушы охшар өчен, шушы тәмле исләр өчен тора иде кичкенә чагында. Шундый кызыксына идек сахара ашарга торырга. Безгә инде ул кызык инанда инде әллә нинди изриклар бар кебек шундый. Елап тора идек, аннары инде школда уйлап йөридек кешеләр ашаганда. Мин ураза, шул хәлгә кинәнеп йөридек. Аш мәҗлесе башланыр алдыннан оешма рәисе Кәриме Алиуллина күптән түгел генә Бөтендөнья татар конгрессы уздырган Сабантуй батырына шиткән сәлгем һәм намазлык, йөзгә аклык бөтен Россия конкурсларында катнашып җиңү яулаучыларга дипломнар, Ак Калфак белән хезмәттәшлек итүче татар мәдәният үзәгенә һәм Өмет газетасына рәхмәт хатларын тапшырды. Бүген исә бу залга лаеклы ялдагы укытучылар, мәдәният хезмәткәрләре һәм милли хәрәкәт ветераннары чакырыла. Быел без икенче мәртәбә үткәрәбез ифтар мәҗлесен. 19 елны без бик зурлап үткәргән идек. Һәр районнардан җыйган идек. Бер 70-кә якын хатын-кызларыбыз җыйган идек. Былтыр үткәрәлмәдек. Менә быел безнең тоже бик күп үткәрәлмибез. Җыйдык бик зыялы хатын-кызларыбызны, мәгәллимәләрне җыйдык. Интеллигенция, депутатлар бүген безнең ифтар мәҗлесендә катнаша. Авыз ачу вакыты җиткәнче өлкәнең баш абыстайы Асия ханым һәм шәһәрдә эшләүче мәдрәсә мәгалимәләре өстәл артында утыручыларга ислам дине йолалары, бала тәрбияләү һәм гаилә кыйммәтләре кебек бүген бик мөһим булган темаларга вәгазь сөйләделәр. Мәҗлес азагында өлкәнең татар милли мәдәни автономиясе бүгенге ифтарда катнашкан һәр кешегә дә танылган вәгазьче, җәмәгать эшлеклесе Сәйдә Аппакованың «Тузмый торган бүләк» китабы һәм Бөтендөнья татар конгрессы чыгарган тәрбия дәресләре дигән видеодискларны һәм өлкә ифтарына чакыру билетларын бүләк итеп таратты. Өлкә ифтары быел да шәһәрнең иң зур спорт сараенда узды. Ул 4000-гә якын мөселман дин кардәшләребезне бер мәйданга җыйды. Бу көнне бер стел артына тирә күрше төбәкләрдән дә йөзләгән кунак һәм өлкәдә эшләүче 10-дән артык милли оешма җитәкчеләре дә чакырылган иде. Татарларның зур аш мәҗлесендә өлкәнең элеккеге губернаторы Сергей Морозов һәм яңа сайланачагы Алексей Русских та катнашты. Өлкә белән 16 ел җитәкчелек иткән һәм татарлар белән нык хезмәттәшлектә булган Сергей Иванович күңелендә булган хисләре белән дә уртаклашты. Хочу заверить вас о том, что куда бы меня судьба не закинула, работать буду верно служить своему любимому, родному татарскому народу.
и своей замечательной Ульяновской области. Мондый дәрәҗәдәге кешедән халкыбыз турында шундый җылы сүзләр ишетү, Сембер татарлары әйтмешли, йөрәккә сарымай булып ята, аеруча изге бәйрәм көннәрендә.